Миннән сиңа сәлам тапшыруы үз эшен дәвам итә. Экраннар алдына Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Галимова Гөләндәм Фәрит кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны Казан шәһәреннән улы Руслан, килене Ләйсән, оныгы Амелия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 55 яшьлек юбилеен һәр адам баласы да артына борылып карап, никадәр озын, катлаулы, матур да, шул ук вакытта сагышлы да юллар узган сыман кабул итә торгандыр. Менә безнең әниебезне дә язмыш дигәннәре уттан алып суга салды, бер күтәрде, бер яңадан төртеп егытты дигән шикелле. Гаиләсен булдырып, Газизәткәйбез белән алар безне 2 балаларын тудырдылар. Үрнәккә куярлык гаилә булып яшәп, абруйлы әти-әни дәрәҗәсенә лаек булдылар. Бүгенге көндә алар шатланып, 3 оныкларының газиз әби-бабалары булып яшиләр. Кадерлебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен, юбилеен белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанышларның иң олысы. Сабыр холыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа хәерле озын гомер, кырыштай нык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Ә без исә сагынып кайтканда синең йөрәк җылыңа туенып, бәхетле итеп үзебезне сизик. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тоеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Безнең әнкәй, әнкәебез, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Өебезнең нуры бит син, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әнкәебез, син булган өчен генә. Хөрмәтле Гөләндәм Фәритовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз.
каршыңа да өйрәттең уй фикерне, уйлап әйтергә җылы карашыңа юлдашыкла, кара атлап янәшә. Рәхмәтем чиксез әни, синең каршыңа да бер җылыма еллар үтә, диеп ашыкма якыннар белән бергә узак бәхеттә, язган безгә яшәргә. Рәхмәтем чиксез әни, синең каршыңа да өйрәттең уй фикерне, уйлап әйтергә җылы карашыңа юлдашыкла, кара атлап янәшә. Җылы карашыңа юлдашыкла, кара атлап янәшә. Гөләндәм Фәрит кызы Галимова хөрмәтенә алдагы котлау сәламе яңгырый. Бу юлы ихластан аны кодалары Рушан Нәбиуллович һәм Фәрида Абдулхаевна котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Бу тормышта кан кардәшләреннән башка язмыш буенча язылып, балалар аркылы туганлашкан кешеләр дә була. Аларны бик хөрмәтләп, кода-кодагыйлар дип атыйсың. Бүген сүзебез йомшак күңелле, олы йөрәкле кодагыебыз турында. Николаевка районы Әхмәтле авылыннан тумышы белән булган якыныбыз безнең якларга кияүгә чыга. Матур гаиләдә кодабыз белән 2 балаларын, уллары Руслан һәм кызлары Гөлназны тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә инде алар татлы оныклары өчен бик кадерле әби-бабай булып гомер итәләр. Кодагыебыз озак еллар сәүдә тармагында хезмәт итте. Ул өендә уңган куллы хуҗабикә, яратылган хатын, сөекле әни, газиз әбекәй дә булып тора. Әйтергә кирәк, кайнана буларак та ул бик мәрхәмәтле. Кыз баласын читкә чыгарып җибәргән ата-аналар безне аңларлар. Кайнана белән килен нинди мөнәсәбәттә булудан яшь парларның да яшәеш сыйфаты бәйле. Аллага шөкер, бер авыздан, бер-берсен аңлап, безнең белән дә матур аралашып яши ул. Кодагый бик тәмле иттереп, тәмле ашлар пешереп, кунак каршыларга да ярата. Аның өе дә, бакчасы да чәчкә гөлешендә. Бүген кадерлебез сиңа 55 яшь тула. 55 яшь элек дәүләт тарафыннан пенсиягә чыга торган вакыт дип игълан ителгән иде. Хәзер ишәле сине бик яшь дип әйтергә кирәк. Лайыклы ялга чыкканчы вакыт бар. Шуңа булган бар максат хыялларыңа да иреш дип телибез. Матурлыкны күреп яшәр өчен көч-хәлең, саулык исәнлегең булсын. Бала-оныкларыңа ярдәм итеп, тыныч җан белән матур гына бик күп юбилейлар алда каршыла. Без сине хөрмәт итәбез, кодагый, һәм алда да бер-беребез өчен шундый ук кадерле кешеләр булып калуны телибез. Хөрмәтле кодагыебызны котлыйбыз бәйрәм белән. Шатлана нибар туганнар, танышлар, күрше-күлән. Күр әле син, нинди матур саннар синең артыңда. Тынычлыгы була күрсен зинһар синең җаныңда. Ихластан сине яратып, балалар хөрмәт итсен. Я бер Аллам, кодагыем 100 яшькә кадәр җитсен. Бер генә дә алларында очрамасын киртәләр, матуратсын алсуланып синең таңда иртәләр. Баш очында ни бар кышлар матур көйләр сайрасын. Сине бәхетле итәргә Ходай үзе сайласын. Тагын бер тапкыр кодагый, котлык юбилееңдә. Синең язмыш синең кулда, онытмашы шуны да. Хөрмәтле Гөләндәм Фәритовна, түгәрәк туган көнегез котлы булсын. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Балаларың буйга җитсә, оя кырса, икеләтә арта туганнар. Бергә күңелле яшәсәң, иң якыны була кодалар. Кодаларың
яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларының мунчалары гел бергә йөгереп тора, кода арымый. Самаварның суы җитмей, очрашса ике кодагый. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Балалар белән чыгабыз урманнарга, бергәләшеп сулар керәбез, гөрләшәбез бергә табынарда, оныкларны бергә сөябез. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Бәхет белән, шатлык